Әти киттемен инде? Әллә қашан инде? Әни, білесіңме мен кеше кімні ұшыраттым? Кімні? Теге, мені құтқарған егітні. Әни, мен шундый бәхетле. Әйтеп бітіре алмайм. Кім инде біздің сірлі егітібіз? Исеме аның Фәрид. Матур исем, әйеме? Мен инде китаптан ул исемнең мәгънәсен дә укып белдем. Тиңдәшсез бердән-бер үзенә аерым дигәнне аңлата. Юка түгелдер. Әни, мин аны яратам бугай. Кешене бер күрүдә яратам дип әйтеп булам икән? Беренчедән бер түгел, ике. Икенчедән бер күрүдә гашык булдым дигәнен бер дә ишеткәнең юкмы ди синең? Бар да инде. Тик бит ул җырларда гына, шигырьләрдә генә әйтелә. Аннары кызым, яратам дип әйтергә иртәрәк түгелме соң сиңа? Әни, Джульеттага ничә яшь булган? 13, ә миңа инде 17. Була гына әле. Әни, ул шундый акыллы, шундый күп белә, көрәш белән дә шөгыльләнә, атта да йөри. Мине дә ипподромга чакырды. Андый акыллы егетләр бармы соң ул хәзерге заманда? Бар, әнием, бар. Безгә калдырганнар. Шиләгенә күрә капкачы дигәннәрдер. Акыллы кызга акылсыз булмас инде. Бер акыллыга, бер акылсызны да бирермен дигәннәр. Юк, әни, юк. Шулай дип әйтәләрме инде? Әни, мәктәптән соң без аның белән бүген очрашабыз. Соңга калсам, борчылмассыз. Тагын уку кайгысы бетте. Институтка кергәндә мәхәббәт турында сөйләп керерсең инде. Мәхәббәт турында җырлап керермен мин анда. Мин сине яратам. Тагын ялана я, ки хәзер үк каяңа, кызым. Мин сине яратам, яратам, яратам. Мин сине барыбер үземә каратам. Мин сине яратам, яратам, яратам. Мин сине барыбер үземә каратам. Улыңның телендә кызлар да кызлар. Ниндидер кыз белән танышкан. Шуны сөйли. Кызлар белән танышкач, әйбәт иш инде. Аны бит нинди кыз икәнлеген белергә кирәк. Кунакка чакыр, тәмле әйберләр пешер. Шунда танышырбыз да, белешербез дә. Хәзер менә теләсә кемне өйгә кертеп кунак итәм ди. Бетмәс андый кызлар. Телендә шул кыз гына булса, димәк, андый түгел. Моңарчы кызлар турында сөйләми иде бит әле. Син ата кеше. Менә шул кыз турында сораш, белеш. Кем кызы? Безнең гаиләгә туры киләме, юкмы? Шуны гына белешәсем калды. Башка эшем юк бит минем. Яра киттем. Син тысыз сүзләрен тыңлап, эшкә соңга калам инде. Үзең син тозсыз. Ярар, әйдә бар. Юк инде. Бердән-бер улымны теләсә кем белән йөртмәм. Зейнәп, ни хәлләрдә син? Карале, сөйләшәсе бар иде. Кеше Зөлфия кая булган? Белә алдыңмы? Шул ипподромда очрашкан егет белән йөргәннәр. Төне буемы? Бик акыллы, әйбәт егет ди. Башын җыярлык дәрәҗәдә гашык булган. Шулай гашык булып була микәнни? Ә синең гашык булганың юк идеме? Онытылган инде. Бәлки булгандыр да. Ах, шулаймы? Онытылганмы? Ә менә минеке бер дә онытылмаган. Мин сине хәзердә бик яратам. Мин дә сине бик яратам. Сүзгә каршы сүз булсын дип кенә әйтәсеңме син моны? Ярар инде, ярар. Һәрбер сүзгә бәйләнмә. Нәрсә? Әтисә әнисе кемнәр икән соң? Кемнең?
Теге, безнең Ромеоның? Фәрит исемле ул. Кызын кияүгә чыгарга җыенмый. Шул хәтле әтиәнисен сорап утырасың. Алдан белеп торырга кирәк. Нәселен, туган томашаларын. Нәрсә белән шөгыльләнәләр? Безгә тиңме? Ай-хай, хәтәр кода буласың икән син. Нәкъ элеккеге байлар шикелле кыйланып утырасың. Элек байлар бик дөрес эшләгән. 7 меңгә кадәр тикшергәннәр. Шуңа күрә авыру балалар да тумаган, аерылулар да булмаган. Мин сине хәзер әтием белән таныштырам. Әти таныш бул, бу Фәрит. Без аның белән таныш инде. Әти җибәр кулыңны. Тиз утыр машинага. Ни булды аңламыйм. Аңлатырмын мин сиңа. Тиз утыр машинага. Синең минем кыз янында изең дә булмасын. Аңладыңмы? Юк, мин бер нәрсә дә аңламадым. Аңламасаң икенче төрле аңлатырмын. Әгәр дә сине тагын аның янына күрсәм, үзең явып кәләм алаяктыгы. Мин изләшмәм. Şamil nasıl buldu? Ana, kızımdan sıra. Nişisisin siz? Kızımdan sıra, ilinden sıra. Belki birer nerse anlatırsınız he? Nerse olsun? Ana, kızım narkomanlar bilen aşağı başlagan. Ник син белмәгән кеше турында шундый сүзләр сөйлисең? Син бит аны белмисең. Үз күзләремә ышанмыйммы синең сүзләреңәме? Наркоманнар өчен үстергән кыз юк монда. Ул наркоман түгел, аңлыйсыңмы? Ул бик яхшы егет. Ә син мине аның алдында кимсеттең, шуны аңлыйсыңмы? Мин сине моның өчен бер кайчан да гафу итмәячәкмен. Моннан соң ул минем белән очрашмаячак та. Мин аны үзем синең яныңа якында китермәячәкмен. Ой, Шамил, син шундый усалда була беләсеңме ни? Усалландырсалар. Мин ул малайны тукталышта бер карчыкны талаган өчен милиция тотканда күрдем. Иптәше качканда чак кына минем көпчәк астына кермәде. Бу шул малай белән авызга авыз куеп кеше арасында басып тора. Мин нишләргә тиешмен соң? Нинди егет турында сөйлисең сез? Фәритме? Нинди Фәрит? Каян белмим мин аның исемен? Шул менә. Башта аның исемен белергә иде. Зөлфия сөйләгән егет булса, ул аңа бер дә ошамаган. Булды җитте. Бер кая чыгу юк. Мәктәпкә илтеп куябыз, алып кайтабыз. Тапканнар. Бу башыннан егетләр белән йөрү. Alo, Сәрия. Безгә кирип чыгар яме? Я. Кызым, әтиң сине чиратканда син Фәрит белән идең соң? Ник соң ул аны бер карчыкны талаганда милиция эләктереп алды ди? Әни, Фәрит андый егет түгел бит ул. Хилия апа,
Ferit şunday aybet yigit siz nerse? Ondan aşağı bulsa Zülfiye'ni tüge huliganlardan kutkarır idimini? Ey şol. Nerse aytırga da bilgen yok indi. Etiyin yolgıştım iken. Bir nerse bilmişe, soramışe, taşlanalar mı indi şulu kişige? Ol bir tane elle nerseler aytıp bitirdi. Ya kızım tanışlan. Şu hallerini aytıp Ferit bilen söyleşirge gerek. Ol benim bilen bütün bir koşanda söyleşmeyecek. Belki ona şaltıratırgadır. Yok. Munda ciddi meseleni telefondan haritirge yaramay. Etiyin bilen işiraşıp söyleşirge gerek. Yok. Min etiğim bilen üzümde söyleşmeyecekmin. Kızım, etiyin gayipli bulsa, ol gafı utinir. Tiksin olay dip aytırga tiyiş tügülsün. Olay yaramay kızım. Nerseydin ayıp. Elle kosanını bilmeysin mi? Şamil Osmanov kuramı boyunca varabız da, Vastkot kuramına çıkabız. Siz bizden koşuğa gelirsiz. Şunda işlaşırız da. Anladın mı? Yarar anlatsan. Baka. O Zülfiye gidecek. Eyde, Ferit'e şaltıratalım. Yok, men ağa şaltıratırga korkam. Nerse dip aytayım soň men ağa. Bu hallerden soň menin bilen gümürde de uçraşmayacak. Işraşma koya gitsin. Yok, ol meňa da, etige de büyük nukuk beledendir. Uttağa salıp sileşirsiniz de, anlaşırsınız. Korali, tavuşulap da etiyi ulagan kişi bulup çıksa. Bunun buluğu mümkün tügü. Yok, sen nerse? Şu kadar ışanarsın bana. Sen bir tane büyük az bilesin. İşigindi kişi şulay iki yüzlü bula alsın. Bir türlü söylep, ikinci türlü işlesin. Alay bulsa menin bir dünyaga bütünle yaşanışım bite. Siz büyük ulaşası yaşa başladınız hele, Zülfiye Tutaş. Bu aralarda men özümni uzak yaşap arıgan kişi itip duya başladım. İyi, söylep de koruyorsun şimdi. Sarayın ayıp. Zülfiye'nin etisi meni kim bilen butadı iken, başıma da sıyıyor. Bir qarşıqni tolağanın kurdum deb aytaylik. Ferit, endi qarşıqlar tola veriyorsun sen. Нәрсе, әтеңнің байлығына жетмей башлаганы не? Енді қазір күрәшші башың белән қаршықлар тола бересің менде сен. Нәрсе? Anlaşıldı. Нәрсе anlaşıldı? Anlaşıldı. Barысы da anlaşıldı Naim. Kirisinçe мен олай beni құтқардым әлі. Парақтан ана сумкасын алып бердім. Сен генә инде бүтән кешелекне бәладән құтқарушы. Құтқара, менә үзең шул капканга килеп эләктең. Менә ул капкандан инде сине кем құтқарамсың инде? Сен құтқарырсың. О, ничек итеп? Үзең ойлап тап. Сен бит безнең шаяннар һәм тапкырлар мәҗлесендә. Эй, әллә құтқармас дисеңме? Құтқарасың, құтқарасың. Шулай булгач. Былай булгач миңа хәзер Зөлфияны эзләп табып, барсын да аңлатырга кирәк. Югыйсә ул мине карак дип уйлар. Шуңа күрә шалтыратмый да инде ул миңа. Телефонын да алмый. Ага. Ярар. Фәрит, Кит әле. йомдым күзеңне. Нигә? Йөз бул, йомдым күзеңне. Ярар, имам. Ахалай! Ахалай! Бахалай! Күзеңне аш давай. Я ачтым шуннан. Сен күзеңне ачыбрак кара. Зөлфия? Фәрит, Сиңа хәзер барсын да аңлатам. мен дә сиңа хәзер барсын да аңлатам. Галамның шигендә адашып
Шамил. Білмешен етмешен, кішіге ташланасың. Ярар, ғайып менде. Нешлеймсің? Шынлап та, ашықламыша артығын айтып ташладым бұғай. Дүния тар дейлер, дұрыс енді. Жоқ, шындай зор шәһәрдә миңа ашыратырларын әйтелесің, ә? Нешлейбіз енді қазір? Білмейм. Ярар. Әгер дә ул булмаса, мин аннан гафу үтенермен. Олы башымны кичитеп булса да үтенермен. Зөлфия белән нишләргә? Ул мине гафу итәрме? Аның бит характеры, үзең беләсең. Шул менә. Әйдә кил, сине дә утыртам. Юк, мен куркам. Нәрсәсеннән куркасың аның? Кара ул нинди әйбәт, матур, тыңлаучан. Улым, ни хәл? Сәлам, әни. Нишләп йөрисең монда? Сине күрергә килдем, улым. Исәнмесез? Исәнмесез. Усал кыз. Таныш бул, әни. Бу Зөлфия. Мин сиңа турда сөйләгән идем инде. Зөлфия таныш бул, минем әнием. Алсу. Шушымы инде ул Зөлфия? Без аның белән таныш. Таныш? Мин аның әтисен, әнисен, хәтта дәвәтисен дә беләм. Тик алар гына мине белмәгәнгә сабыштылар. Я, Дилбәр кызым инде син. Сез инде бу сорауны миңа икенче тапкыр бирәсез. Һәм мин сезгә икенче тапкыр юк, минем әнием Лилия исемле дип җавап бирәм. Бәлки синең икенче әниең Лилия исемледер. Беренчесе Дилбәрдер. Минем өчен, безнең өчен бу бик мөһим. Яни, нигә син кешене аптыратасың? Әлегә дәшми тор. Кешенең бер генә әнисе буладыр. Бәлки мин синең авырткан җиреңә кагыламдыр. Гафу ит. Тик мин моны белергә тиешмен. Яни, нигә кирәк сиңа булар? Кирәк булмаса сорамас идем. Мин белмим. Зөлфия! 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 Сез миннән нәрсәдер яшерәсез дип уйлаган идем аны. Нәкъ шулай булып чыкты да. Кем минем әнием? Әйтегез, кем минем әнием? Алар өйләнешергә җиңмидер бит. Кем белгән аларны? Юк, нишләп сезнең яшьлек хаталарыгыз өчен без җавап бирергә тиеш? Без Зөлфия белән бер-беребезне яратабыз. Авыз тутырып безнең алда яратам дип утырмайчы басам. Анда яраткан кызларның миллион булыр әле. Юк, булмас. Сез нигә проблема ясыйсыз, ә? Әтей, гафу ит әлбәттә. Ләкин Зөлфия синең кызың түгелдер бит. Син нәрсә инде? Аллаһка шөкер. Алайса монда хәзер бетмәс, тикәнмәс санты барыбер башланыр иде. Шул гына җитмәгән иде. Син шулай булгач. Нигә борчыласың, әни? Әтиңнең яраткан кызның килен ите алмый бит инде мин. Син кайчан булган хәлләр бит инде бу? Кайчан гына булмасын. Юк, мәңге ризалыгым юк. Минем тормышымны җимәргәнең җитмәгән. Инде улны да бәхетсез итмәкче буласың. Мин моңа куймам. Эх, син бәхетсезме? Ни булайса минем белән торасың соң? Китәргә кирәк иде. Син белмисең алайса.
O bizni yetim etmesi için. Nega? Nega menga durusini aytmadingiz? Dürüstünü aytsak, sana жеңіл болар еді міне қызым. Yolg'on bo'lmas edi. Барысына да мен ғайыплы. Әнейін жағынан мына шындай, Qaysi ni yog'indan? Лилия әнейін жағынан, сена жылы мünәсәбәт, ананасын, мәхәббәтін көріп, қазірге айтмайтыр. Соңынан сөйлербіз деп, biz ayttirmadık onu. Mana biz şulay o'tirib, сөйләштек, kengashdik de mana shunday fikrga keldik. Bilmeyim kızım, biz dürüst işledik mi yok mu? Anısını ayta almayım. Demek benim turmuşumni siz hal ettiniz. Evet benim turmuşum doğandan beri yolg'on ekan. Kızım, ник şulay deysin? Men sening bilan butunlay söylashmayim. Kızım, әтең bilen alay сөйләшергә хакың юк. Ул синең өчен нәрсәләр генә эшләмәде. Нәрсәләр эшләде соң ул минем өчен? Ул хәтта мине дә алып кала алмаган. Нәрсә сөйлисең син, балам? Ничек алып калсын ул аны? Аннан алып калып буламыни? Ансында синең өчен эшләнгән иде. Сиңа иптәшкә бәби алып кайтабыз дип хыялланганнар иде. Nesilden kildi ahırı ol. Senin devanin. Әниеңнің әнisi de. Şulay kitip bardattır dünyalarga. Ey! Şulay bulasın bilgen bulsa. Нинди дәвани? Bu дәвани синең хатының түгелмени? Anısı da benim hatın. Һәр берсенең икешәр хатын. Барсы да ничек буталган. Сез кемнәр соң миңа барыгызда? Әллә сез мине детдомнан алдыгызмы? Бу әкиятне, буларны бөтенесен уйлап чыгардыгызмы? Kızım, sen benim kızım. Birden birim. Eğer de min senin alında gayipli ikenmin gafu et. Barısına min gene sebepçi. Eneyinen min malay alıp kaytını sıradım. Yok Şamil. Sen özünü gayipleme. Yazmış işi bu. Öyle. Yazmışlardan uzmuş yok. Uzmuş yok şol canıyım. Mine men şunlap da Dilber olunda gayiplim. Şuayda bu isen şakta biz onun bilen anlaşırga girdik. Men kılgan günahlarım için ondan gafu ötünürge ülgirdim işmasan. O meni gafu etkendir dep oylayım. Әллә үз балам булмаганга күрә. Әллә Dilber алдында гаибым булганга күрә. Сине кичкенәдән үк бик яраттым, үз кызым итеп күрдем. Балам, әгәр дә мин синең алда гаипле икән, гафу ит мине, балам. Ник сез барыгызда миннән гафу үтенәсез? Ondan миңа җиңелрәк дип уйлыйсызмы әллә? Я. Миңа хәзер нишләргә инде? Кызым, мин сөйлим әле. Әтең белән танышканнан соң, безнең танышу да шул ялгызлыктан башланды буга инде. Ул да ятим үскән, мин дә балалар йортында тәрбияләндем. Шуңа күрә бер-беребезгә тартылганбыздыр инде. Менә шул әтең белән танышканнан соң көн сайын сезгә йөри башладым. Сине ничек кенә үземә яләштерергә белмәдем.
Sen şunda kiri, uysuzluydun. Men hozirda kiri, uysuzlik. Bir vaqt şulay, oynay ardım. Men seni aldıma yatqırdım da, şeşlerinden sıйпай bişek jırın jırladım. Sen şunday izrep, yuqlab ketding. Şunday kichkina, saboy eding. Şu minutda men, bu menim o'z qizim. Men onu bir kimga da bermem dedim. Xatirlaysingmi sen? Nega sen tag'in bir babiy olib qaytmaysan? Menga iptash bo'lar edi deding. Men senga bari tek senigina yaratganga dedim. Ham bu shundan da shulay. Nishikgina bo'lmasin. Sen menim o'z qizim. Ko'z nurim bo'lib qolajaqsan. Qizim, Zulfiyam. Yani sen meni borisi үшін tavaffu et meni. Sen meni borsik menikigina. Atayim, sen de meni g'afur et. Siz borig'izda mening eng yoqqan kishilarim. Men seni suyarga azirman, xiyolda topilgan o'z yorim. Bu yerga motorlik shasharga, suyulib yasharga tug'anman. Suyulib ham suyib yasharga. G'alamni har shiganda adashib qolmasin bo'ronlar ortinda. Kelmonda yonima yerga tish, yulduzday birgalab balqirg'an. Nazlı jir bo'lib men tonglarda